Аталған проект алға таба дәвам итә. Микрофон каршында мин Назлы Гөлсөнгатова. Бүгенге кунакларыбыз безнең искиткеч пар. Рәфина Гыниуллина белән Рәзил Камаловны без кич дәвамында тыңлыйбыз, аларның матур җырларын тыңлыйбыз һәм әлбәттә инде баян тавышлары да безнең бүген 1 сәгать дәвамында яңгырый. Дуэт без вәгъдә иткән идек, кайсы җырыгызга тукталырбыз икән? Без уйлаган идек менә язылмаган хатны җырларга, хәзер аранжировкага түгел, баянга эксклюзив вариант итеп. Рәзил уйный да, җырлый да була. Үзе уйный, үзе җырлый. Әйдәгез, рәхим итегез. Язылмаган хатын йөрәгемдә ятып, еллар аша сиңа эндәшәм. Хыялымда гына, уйларымда гына, синең белән көндә серләшәм. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемдә катылган. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемдә Язылмаган хатны хисләр эзләп тапты, үтертте дә кабат кабынды. Юллады вакыт, тырышмады артык, мин сагындым, сине сагындым. Язылмаган сүзем гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемдә катылган. Язылмаган сүзем гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемнән катылган. Язылмаган хатын барда сине хата, күңелемдә аңлатам. Сине янда дыям, тәмам итеп куям, мин яратам, сине яратам. Язылмаган сүзем гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемдә катылган. Язылмаган сүзем гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемнән катылган. Язылмаган хатын әйтелмәгән антым, йөрәгемнән катылган. Йөрәгемнән катылган. Үзебезнеңчә татарча булды бу баян астына икәүләшеп, менә шундый матур дуэт башкардылар. Язылмаган хатын исемле композиция яңгыраган иде. Хәзер минем Сәлам. Монда безне бик күп җирдән күрүчеләр төшәләр җәмәгать. Шуңа күрә әгәр дә безне шулай гали күрәсегез дә килә икән, Рәфинаның Instagramына керә аласыз һәм әлбәттә инде Татар радиосының Instagramында да безнең туры трансляция бара. Сезнең төс кыяфәтегезгә шулай ук игътибар итәсем килә. Сез бүген чын бәйрәмчә киенеп килгәнсез, Рәфина күлмәкләрдән, шундый ялт-йолт килә. Рәзил шулай ук аппак костюм шалбардан килгән бүген. Сез көндәлек тормышта да шулай йөрисезме? Дөресен әйткәндә, без башта гадирәк киенеп килмәкче идек. Анарысын тукталып, билет сатылмаса да, бу бит концерт. Шуңа күрә без артист буларак, артистларча киенеп килергә тиеш дигән карарга килдек. Шуңа күрә без бүген шундый нарядный. Минем дә әни әйтә торган, менә авылга кайтасың, менә урамга чыксаң да матур итеп киенергә кирәк. Күршеләрен күрә, гел Анда тәтешле дә әнине француженка дип йөртәләр, кстати. Әйе. Ул шулай һәр вакыт матур итеп киенеп йөри. Ул теге менә мәсәлән кибеткә генә барса да шляпәләрен кия, пальтәләрен кия, бөтен нәрсә аның шундый энәдән. Әйе. Аңлавымча, Рәзилнең әнисенә шулай ук Рәфина әнием дип дәшә. Әни дип дәшә без, әйе. Рәзил дә минем әнигә әни дип дәшә. Кызык, молодцы. Әфәрин дип кенә әйтә алам бу очракта. Без сезнең матур күлмәкләрегездән матур җырыгызга күчәбез. Кайсы композиция булачак алга таба? Үтте инде, бәлки. Күптән җырлаган юк, аны сораганнар иде. Димәк, алайса без хәзер Рәфинәне рәхәтләнеп тыңлыйбыз, үтте инде исемле җыры.
Әлемдә яшеренген хисләремне сизмиләр, йөрәгемне кая куярга да белми йөргән мизгелләр. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетебез тулы көннәре. Караңгылык чолгап алган йолдыз айсыз төннәрем, газапларга бик күп салсалар да сине көткән көннәрем. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетебез тулы көннәре. Башка берәү өчен түгел, җанда булган назларым кабатланып бүтән килмәсә дә, син очраган язларым. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетебез тулы көннәре. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетебез тулы көннәре, бетте инде бәхетебез тулы көннәре. Шуның белән бетте. Ширатагы композициясында без тыңлап үттек. Үтте инде исемле җыр Рәфинә Гыниуллина башкаруында. Рәфинә хәтта шулай теге моңсу гына елмаеп куйды. Ни булды сиңа? Үтеп тә китте дип әйтәсем килә шушы концерт. Син дә сәгатькә күз төшердең. Әйе, шундый кызганыч. Менә әйтәләр бит инде, һәр нәрсәнең дә уңай ягы була дип. Әле кайчан шулай җыелыр идек. Без бүген радиолышлар аша, Instagram аша һәрбер кешенең өйләренә үтеп киреп, күрәсезме, нинди заряд, нинди позитив һәм үзебезнең чын татар моңнарын бүләк иттек. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Бәлкем теләкләрегез дә бардыр. Рәхмәт Татар радиосына сезгә чакырганыгыз өчен, менә бүген шушындый мөмкинлек тудырганыгыз өчен. Нәрсә әйтәсем килә, бер-беребезне тулыландырып, тагын да бер-беребез белән ничек дип әйтим икән? Гармониядә. Әйе, гармониядә һәм яшәү ямен сүндермичә, алга таба киләчәккә уңай карап, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бер тулкында булып, матур итеп яшәргә язсын. Шулай, әйе. Әйе, шулай җәмәгать. Шуның белән шул тагын бер билетсыз концертыбыз бүгенгә тәмам. Димәк, кич дәвамында безнең белән бергә бүген булдылар башкаручы, җырчы Рәфинә Гыниуллина һәм шулай ук инде Разил Камаловны да без ишеттек, җырчы һәм шулай ук әле виртуоз баянчы да дип әйтергә кирәк. Шушы минутларда мин Назлы Гөлсем Гатова шулай ук сау булашам. Җәмәгать, үзегезне, якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз һәм һәр эш көнендә безнең Татар радиосының билетсыз концертына рәхим итегез. Дүшәмбедән алып Дүшәмбегә кадәр без сезне көтәбез. Әлегә сау булашып торабыз. Хәерле кичләр сезгә. Сау булыгыз.
Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Әйе, все. Ялмый, димәк, Юк, яна. Юк, ялмый.